Hayırlı gün. Bugün biz Татарстан Республикасының Балык Бистәсе районы буйлап сәфәребезне дәвам итәбез һәм алда безне Күгәрчен авылы тарихы көтә. Без Instagram сәхифәбезгә Күгәрченгә киләбез дигән хәбәр салуга ук иң беренче булып язучы тамашачыларыбыз әлбәттә Самара өлкәсенең Гали авылыннан булды. Сәлам хатлары белән бер рәттән бик күп сораулар да җибәрделәр. Кызганычка каршы без аларның барысына да бөтен нечкәлекләренә төшенеп җавап бирә алмаячакбыз. Шулай да ике авыл арасында булган уртак тарихи сәхифәләрне барлап сезгә җиткерергә тырышачакбыз. Киттек. Şadlıqlı kiləşəgin Əgər gitsəm şicirlərgə Seni sağlıb yaşarmən Şadtırmışda, zırmılıqda Yaşını yavılıb minəm Var Күгәрчен nərdəy görünə Avılım Күгәрчenim Авылыбызның килеп чыгу тарихы менә шушы матур урында, Шишмә буенда башланып китә. Агамкыл ага үзенең углы Хуҗамкыл белән һәм ике гаилә үзләренең юлдашчылары белән менә шушы бик матур Шишмә буена ял итәргә туктаганнар. Шушы ял итәргә туктаган урында бик матур урын булгач, бәлки сулыгына да кызыгып күгәрченнәр килеп кунганнар. Тукта әле бу урыннар безгә бик тормыш итәргә уңайлы урыннар бит дип, күгәрченнәр дә килеп кунгач, бәлки шушы күгәрченнәргә карап, алар авылның исемен күгәрченнәр дип атарга уйлаганнар. Һәм бик матур, менә ерактан түгел безнең Суша елгасы ага. Суша елгасының да килеп чыгу тарихы, ул элеккеге елларда Шуша елгасы дип атаганнар. Шушы елгасы тора-бара үзгәрә Суша елгасына әйләнгән. Авылда сакланып калган 3 мәчет бинасының кайсысы иң борынгысы дип соралар. Безнең инде иң борынгысы югары 3 мәчете, чөнки инде ул безнең таш мәчете 1904-5 елларда гына салынган. Инде ул бер мәртәбә яна 1800 елда аннан соң яңадан торгызыла. Ул мәчетебез инде мәчетләрнең манараларын кискәннән соң без әле мәктәп булып та яшәде дип әйтәбез, әле без шушы мәчеттә укыдык дип әйтәбез инде. Аннан соң инде менә 92 елда ул яңадан яңартылды, үз урынына кайтарылды. Түбәнеш мәчетебез инде безнең аның урыны гына. Аны инде без бәләкәй вакытта нигезләре бар, хәзер нигезе дә юк инде, урынын беләбез дип әйтәбез инде, шул гына. Ансы торгызылмады инде. Ансы бәләкәйрәк мәчет булгандыр, аның бинасын да белмәйбез инде күбесенчә. Хәзер аны белүче кеше инде бик сирәктер. Күгәрчен авылы мәктәбенә тышкы яктан бер күз салыгыз әле. Махсус һавадан төшергән кадрларны күрсәтәбез сезгә. 2 катлы, бик зур мәхәббәт бина, заманында аның проект егәре, проект көче дип әйтик инде 624 балага исәпләнгән була. Бүгенге көндә Күгәрчен авылы мәктәбендә, орта мәктәптә 95 бала белем ала. Аңа да карамастан, бу бик зур бина әледән-әле яңартылып, аңа ремонт эшләре башкарылып килә. Татар телендә укыту, дөресрәге туган телдә укытуның иң яхшы практикасы дигән бәйгедә катнашып, әлеге мәктәп әле бер елны гына 500 меңлек грант отып, үзенең җиһазларын яңартуга, шушы инде бүлмәләрне, сыйныф бүлмәләрен тәртиптә тотуга юнәлтә, ләкин аның бер кайчан да үзгәрмәячәк бер өлеше бар, ул менә шушы диварлардагы рәсемнәр. Бу коридорны Тукай залы дип атыйлар, һәм әлеге рәсемнәрне үзешчән, хәвәскәр, җирле рәссам Гатауллин Рафаилович эшләгән. Күрәсез инде ул Тукайга багышланган, аның инде әкиятләренең сюжетлары да бар. Биредә Тукай эзләреннән дигән өлеше аның, ягъни аның инде исемдә калганнар дигән әсәреннән хәтерлисездер, кайларга барып йөргәннәр һәм иң мөһиме, монда инде рәссамлык осталыгы гына түгел, монда инде күпмедер дәрәҗәдә фәнни хезмәттә ярылып ята. Ул Габдулла Тукайның менә шушындый киңәйтелгән бөтен диварга сузылган шәҗәрәсе. Бу инде Тукай залы гына түгел, Тукай музееның бер филиалы дип тә әйтсәк була торгандыр. Менә шулай тарихы да бар, киләчәккә дә карый һәм булган үзенең мирасын сакларга да омтыла Күгәрчен мәктәбе һәм бу яктан Тукай каяда, Күгәрчен авылы кая дип тә уйларга мөмкин бит инде. Ләкин менә татарлык ул шунда да чагыла шул, җәмәгать.
инде күргәнегездер, менә безнең мәдәният йорты каршында 2 катлы иске бина саклана. Хәзерге вакытта да ул 2 этажлы, аскы этажында Шмәкәр дип әйтегенде кибетче Сайфетдинов Илдар анда сатып итә. Инде бу салынган бай йорты дип әйтәбез инде, аны Чуваш зиясы диләр. Аның үске катында булган туру урыны үзе яшәгән инде, беренче катында кибет булган. Авыл өчен кирәк яраклы материаллар, бигрәк тә менә шушы инде элекке вакытта беләсез, керосин, сабын, шулай бит инде, һәм инде авыл хуҗалыгына башка кирәкле нәрсәләр сатылган. Үзенә күрә инде авылның зур кибетләренең берсе булып саналган. Күгәрчен тарихы белән кызыксынуыбыз Гали авылына сәфәр кылганнан соң башлану сәбәпле без ничектер 2 авылны чагыштырырга җаен эзләп кенә торабыз. Шуңа күрә авылга кергән вакытта ук юлдан уң якта кабагы, бәрәңгесе, бераз гына помидорлар, хәтта кукурузлар утыртып куйган яшел чабакчаларын күрүгә үзебезчә сөенеп куйдык инде. Менә бит тугандаш авыллар дөрестән дә теге яктагы кәсепнең тамырлары бу якта да булган икән дип, ничек тә булса үзебезнең күңелне тынычландырырга һәм бәйлелекләр табырга тырышабыз. Төптәнрәк уйлап карасаң, мондый чагыштыруның җитдирәк җирлеге дә бар. Ул әлеге дә баягы җир кытлыгы. Гали авылы турындагы тапшырулардан хәтерлисездер. Авылда җир җитмәү, шуңа күрә урамнарның бик тар булуы, хуҗалыкларның бер-берсенә терәлеп урнашулары һәм колхоз чорында әле күп кешеләрнең, колхозда эшләмәгән кешеләрнең үзләрендә булган җирләрен кисеп бүтәннәргә бирү очраклары булуында сөйләп узган иде безгә Камил әфәнде. Мәсәлән, 20нче гасыр башын алабыз икән, Күгәрчен авылында ул вакытта 2000 ярымнан артык кеше яши. Шул ук вакытта бу чорда авылның җире, җир имана җирләре дип әйтимме инде, аны авылга караган мәйдан күләме нибары 2426 десятина генә тәшкил итә. 1 десятина ул 1,9 гектар, шуңа күрә 1/1 дип чагыштырсагыз була инде. Якынча 2000 ярым кешегә 2000 ярым гектар җир тигән дип. Шамалагыз 1 кешегә 1 гектар дигән сүз ул. Бер дә юк дигән сүз инде җәмәгать. Шуңа күрә авыл халкы инде төрле кәсепләргә кирип киткән. Менә шушы ук 20нче гасыр башында 3 мәхәлләле Күгәрчен авылында 13 кибет булганлыгы билгеле һәм күп сандагы һөнәрчеләр, күбесенчә шона һәм арба ясаучылар яшәгәнлеге дә теркәлгән. Монда менә әле нигә тагын 20 кисмәк ясаучы гына әле мин теркәдем, менә Нуруллага бирдем. Бу әле безнең Совет чорында эшләгән кешеләр. Минем әти сугышка киткәнче инде кисмәк ясый торган булган, һөнәре булган. Менә бундырлар монда күп була. Ул инде арбачан ясаучылар подряд инде ул, анда ул теге шкафлар, тегеләр булар ясаучылар туры шактый. Балтага колы тигән кешенең аның бөтен нәрсәгә сәләте була бит инде ул. Мин үземдәген нигә шоферлыкка барырга военкомат җыя, әти җибәрмәй. Соң мин әйтәм, армиядә ни эшләргә тиеш. Синең бу кул эшең чителгә чыксаң да кирәге чыга. Хәзер шул ни буенча мин внутренний войскада учколукта хезмәт иттем. Ташкентта дивизия безнең, Наваида полк. Хәзер тегендә сорыйлар кемнең нинди специалист, монда сорыйлар. Мин һаман шуны әйтәм, мин полотный столяр. Наконец учколукта да шуны сорыйлар. Мин биргән эшләрен бөтенесен отлично эшләп барам. Шуның өчен миңа бәйрәмнәрдә бүләкләр тапшыра башладылар, отпуска бирделәр. Шулай итеп мин 3 елга киткән кеше 2 елдан кайтып җиттем, Ходай рәхмәте. Умартада тоткан булдым инде гомер буе, әти дә тоткан инде аны. Монда берәр нәрсә эшлисезме бүгенге көндә? Юк, эшли алмыйм мин хәзер. Мин мөмкинчелегем дә бетте. Әтиегездән калган берәр эш коралы бармы? Аның шул бундыр ниләре, аның итүбәсе тулы, бүтән җирдә тулы.
Менә анда менә бу бердән бер менә бу кисмәк тактасын сырт жагын эшкәртә торган менә бу. Бу дугашкы дип атала. Ничек дип? Дугашкы дип атала. Дугашка. Сыртны эшкөйчү булып чыга инде бу. Бу моны Германиядан алып кайткан. Менем Ушкудуктан алып кайткан полуфуганка. Буларны үзем ясадым мен. Монда менә бу тоже Ушкудуктан. Ножовка Ушкудуктан алып кайткан аны тегендә тора. Иште ул. Бу корзиннар кем урган корзиннар бу? Мин үргән. Үзегез? Ай, Бу талмы бу? тал. Аңа кемнән өйрәндегез корзин урган? Әтидән. Андый һөнәре дә бар иде. Кая, моның ишенә генә ул. Ул бит инде Бу зур хезмәт соралмыйдыр имени корзин уру ул кадәр. кая ни зур хезмәт булсын. Менә көз көне самый жапраклар куйгач, аның саммый торган вакыты. Аннары кыш көне дә тун вакытта да җыеп куялар аны. Аны корзин урып кәсеп итүчеләр аны хәзердә әле әйтәләр аны шулай эшләр. Теге кабыгын салдырып, нитеп, анда моның белән шөгыльләнүчеләр Казан жолы өстендә моннан барганда бер авылда бар ахырсы ул чыгарып куя ул корзиннәрен. Әле ул шитәннәр чыгарып куйганда. Сезнең авылда калмагандыр инде хәбәрчеләр. Жу, кая үрсеннәр. Түлке мин монда бер ней. Борынгы. Бер кешей. Шушы кисмәкне ясау өчен башта бүкәнне жарып, балта белән жуынып киптерергә кирәк. Мишкә салып, җә булмаса җайкыны җайга силәрдә киптереп калдыралар аны. Ә инде кипмәгән шикелеш булса, уже мишкә тагып бик каты киптерә торган инде без аны. Менә хәзер шул жарган тактаны әнә күрсәттем бит дугашка дигән нәрсәне. Әле менә монданың гарбушка дигәне дә бар, монда алып килеп күрсәтә алам мин аны. Ишен аласың асы белән. Әнә җумырышка дигәне дә бар аны. Анда инструмент шактый кирәк бар. Менә шушы эскәмиягә утыра. Менә монда баш головкасы чыгып тора. Бүкән, менә монда тишектән, менә монда аяк белән аны күтәртә. Дәген менә шул головкага тактаны кыстыралар. Анда кадак кагылган була шуып чыкмаска. Ана теге инструментлар белән эшкәртәләр аны. Шулай итеп эшкәрткәннән соң хәзер менә моның бит берсенә берсе килеп жабышырлык әйтергә кирәк. Менә шушының нәенә китерүче менә шушындый менә куеп карыйлар ян тактага. Бу бурылышын көйләп бару өчен. Әйе. Менә ул ничә чиләкле кисмәк кирәк сиңа дип сорый инде ул мастер. Миңа фәлән чиләкле кирәк. Аларның менә шундый шаблоннар бар. Мәктәп музеена кергәнбез икән, даими сәхифәбезне дәвам итәбез җәмәгать. Ул да булса, безнең күзгә чалынган уникаль дигән ятрак булган экспонатларны барлау. Әлбәттә, комган дигәннәрен күп кенә музейларда күрергә мөмкин. Алар якынча шушындыйрак кыяфәттә булалар, бик саклап кына тотсалар да, ләкин безнең игътибарны җәлеп иткән менә шушындыйрак комганда бар икән дөнья йөзләрендә. Моны инде якынгарак китереп күрсәтмичә хәлем юк, чөнки аның комган гына дигәч тә моторлап эшләнгән, шүкеп ясалган бизәкләре генә дә ни тора бит әле. Менә балаларның һәм шушы мәктәптә тарих белән кызыксынучы укытучыларның шул исәптән Рөстәм абыйның да хезмәтенең бер нәтиҗәсе бу музейга кереп утырган шушында. Кайдадыр чормаларда югалып ятмый мондый экспонатлар. Шамгон абый да шамалагансыздыр инде. Аның пишмак сайын бер экспонат килеп чыганда пәрәүз арасыннан аның да өйләренә, йорт җиренә бер заман шушы музейда йөрүче битараф булмаган кешеләр кул сузыр дигән өметтә калабыз, чөнки анда да күрсәтеп сөйләрлек әйберләр бик күп саклана әле. Гомумән авылы белән кызыклы тарихи авыл булып чыкты бу Күгәрчен дигәннәре. Аның тагын бер тарихында кызыклы әйбер бар. Без инде килгәннән бирле Марат абыегыз белән бәхәсләшәбез. Авылга 1567 елда нигез салынганмы, әллә 1380 елларда нигез салынганмы дип. Дөресен генә әйткәндә, ике фаразы да бар һәм менә 14 гасыр уртасына кагылышлы фаразны
дәлилләүче менә шушындый мөхөрдә табылган Күгәрчен авылында. Бу мөхөр ясалган мәрмәр ташка ул ике яклы. Менә монда икенче ягы да бар аның. Аны шушы мәктәптә укыткан һәм гарәп телен таныган Найла апа исемле укытучы тәрҗемә иткән ике ягында кәгазьгә төшереп карап, менә кәгазьгә төшерү тәртибе менә шушындыйрак. Менә монда күрергә мөмкин була. Һәм аның бер ягына Болгар дәүләте Мулла Мөхәммәд дип язылган, шул язу төшерелгән, икенче ягына Сибгатулла Куддус Мулла дип язылган. Һәм елына килсәк инде, нәкъ менә шул 1380 елларга караган мөхөр дип исәпләнә бу. Бу аеруча кадерле экспонат әлеге музейда. Авылыбызның бүгенге көндә төп шөгыле булып шәл бәйләү тора инде безнең. Ул 1920 еллардан да диләр, 1900 тулырак 30 елларда сарык йоннан бәйләнә башланган. 1950 елларда инде аңа куян мамыгы кушып сарык йонына бәйли башладылар. Әби апаларыбыз. Инде 1960-70 елларда безнең Казакстан, Волгоград якларыннан кәҗә мамыгы алып кайтып кәҗә шәле бәйләнә башлады. Бүгенгесе көндә авылыбыз улыгайып бара, өлкәннәре яшьләрнең бик шәл бәйләүгә тартыласы килми. Әле безнең буын шәл бәйләү традициясын һаман дәвам итәбез. Элеккеге елларда капка төбендә җыелышып хатыннар, бала чагалар безгә кечерәкләргә инде шәл бәйләү неен, сталыгын өйрәтәләр. Аның үрнәкләрен төрле узорлар белән, бизәкләр белән бизәк бәйли торганыйк. Бүгенгесе көндә капка төбендә утырып шәл бәйләүләр сирәгәйде. Авылның бер очында, икенче очында гына булырга мөмкин. Менә бу традицияне, бу традиция дип тә әйтеп булмый инде аны. Менә бу шәл бәйләү һөнәрен, һөнәрчелекне әле безнең бетерәсе килмидер, балаларга дәвам итәргә тырышабыз инде. Әле дә кул эшен ташламыйсызмы? Без кул эшләрен ташларга без бит моның белән туган дип әйтсәң дә ярый. Без инде укырга кергәнче 6-7 яшьтә менә шушылай кыска гына буйлы инде мин 6-7 яшьтә уже мин әле хәтерлим инәне менә булай түгел, менә булай тотып шәл бәйләргә өйрәнгәнемне. Безнең вакытта шулай инде ул. Бу без үскәндә, без яшь вакытта, бу безнең яшәү чыганагыбызда шәлне шул кичкенәдән өйрәндек. Без моны ташлый алмыйбыз. Безнең бу бер хобби булса, икенчедән шир. Менә шул. Безнең моны тотмаган көнебез, безнең эш эшләмәгән көнебез булып саналадыр элегрәк. Хәзер инде әзрәк ялкауландык. Әлхәмдүлилләх. Возрастта ныңда не бардыр. Яшьрәк вакытта, эшләрдә эшләгән вакытта, моны тотмаган көн безнең эш эшләмәгән көн булып саналадыр. Мамыкны кайдан аласыз? Бүгенге көндә каян табып була? Сыйфатлы дигән мамык калдымы, юкмы ул? Хәзерге вакытларда мамыкны җиңелләштерделәр. Инде безнең өчен мамыкны кәҗә үстерүче яклардан үзләре китереп бирәләр кәҗә үстерүчеләр. Менә аларның билгеле бер кешеләре була, алар шунда киләләр дә, без инде белешәбез. Без инде дәррәү җавылабыз да, үзебезгә бер җыллык шималны алып куябыз. Бер еллык шимал бер кешегә күпмерәк була инде ул. Кемнең ничек бәйләвенә карап. Бар 30-40 шәллек алучыларда мин инде 20-дән арыны ала алмыйм, мин аның артыгын бәйли алмыйм. Менә шулай, менә шул акчаны төйнәп шунда тыгып куябыз да, аннары ваклап, төякләп, шул акчаны таратабыз инде. Менә шул. Бер шәлнең бәясе күпме йөри бүгенге көндә? Шәлнең хезмәте күп. Шималлар кыйбат, 1000-гә кадәр мамыклар. Әйбәт шәлне бәйлим дип әйтсәң, мамык 1000. Хезмәте бик күп бит инде, менә шул мамык алудан тотынасың шәлгә. Әле алганнан соң күп мактарасың, әле кырыйга җыясың, начарракларын. Шәл, инде 3500, нан алып 5000-гә кадәр инде ул. Кемнең ничек булуына карап. Менә моннан алып китә икән инде ул, ярар дисең инде. 3000-гә 3500-га бирәсең. Чөнки синең өеңнән алып китә инде ул. Иң яхшы шәлме? Иң яхшы шәл, иң башта менә шулай кул белән эшләнгән шәл. Кул белән, бер нинди ни кермәгән кул белән эшләнгән. Менә булар чиста кул белән эшләнгән һәм натуральный үзе чыккан. Менә бу бер нинди барабан аша да, менә әйтәләр бит инде Волгоград шәлләрен. Аларны барабан аша чыгаралар дип әйтәләр. Бу бер нинди барабанга бер нәрсәгә кермәгән, только синең кулың аша. Менә шушы бәйләгән арада гына
ышкылы бул үзенең әдрәк мамыгын күрсәткән. Булар инде жаба мамыкланалар. Менә булар менә шул чиста кул белән эшләнгән шәлләр, иң әйбәт шәлләр. Менә бу бит әле бер эшләмәгән. Бу бит әле кем әйтмешти, кыш көне бураннарда дип әйтәбез инде. Бу буран да күрмәгән, бу ләйсән яңгырлар да күрмәгән бу. Бу просто менә инәдән җептән төшкән генә шәл уже менә шушындый. Менә әйбәт шәл шушы була. Бу шәлләр инде гомерлек. Хәзер бит инде атнаразовый заманга күчтек. Бу шәлләр, менә бу шәлләр гомерлек. Булар тузып биткәннән соң да булар 40-50 елны рәхәтләнеп сиңа шушлай әйбәт килеш хезмәт итә. Аннан соң ул синең теге билеңә бәйләргә, тизеңә бәйләргә менә шулай хезмәт итә. Шамгунабый, гаиләгездә шәл бәйләүчеләр бар имы? Ой, я булмасын. Безнең менә 36-нчы елга пошыл шәл бәйләп безне үстергән апа инде ул. Аларның ул бәйләгән шәлләре. Хәзер сарык җаны белән куян мамыгын кушып бәйлиләр име? Куян мамыгын әлән теләсә каян эзләп табалар. Үзләре асрый мич астында ул куян. Шәрә бит ул, аны кая куясың? Мамыгын җылкылар да суыкка чыгарып җибәреп булмый икән име? Хәзер сарык җанын җуалар сабын белән инде. Бу бөтерелеп килә. Хит шунда мишкә ат. Җылкып булмый, таратып булмый моны. Менә безнең бармак битләре суйлып бетәдер шул мамыкны таратып. Монда бөтен сәламәтлегең, монда аркаң да, монда муеның да, монда күзең дә, монда бөтен сәламәтлегең синең. Монда кулың да, ул бердән теге моторика диләр мәле хәрәкәт булса да, әнә минем буыннар хәзер чыгып утыралар. Менә ул шәл бәйләгәнне күр, менә ул буыннар менә моннан чыгып утыралар алар хәзер. Ул барыбер үзенекен итә. Бу безнең эшебез, менә шушлай утырып эшләүебез, бу безнең сәламәтлегебезгә минус инде. Тапшыру башыннан ук күгәрчен белән Гали авылын чагыштыра башлаганбыз икән, ахырга кадәр дәвам итеп төгәлләп битерик инде җәмәгать. Дөресен генә әйткәндә, күгәрчен авылы безне бераз шаккаттырды һәм ничектер үзенчәлекле яклары белән ачылып китте бит. Һәм әйтергә кирәк, ул җырманга, телгә һәм һөнәргә осталыгы ягыннан, тырышлыгы ягыннан бер дә Галидән, атаклы Галидән калышмый икән. Бу урында Галиләргә мөрәҗәгать итеп, үзегезнең кайдан чыкканыгызны белеп горурланып торыгыз дип тә әйтәсе килә. Чөнки күгәрчен белән Галинең инде тугандаш булулары бу тапшырудан соң бернинди дә шик уятмас дип уйлыйм. Ә бит безнең менә мондый күперләр саласыбыз алда әле. Балык бистәсе ягы буйлап, мондагы татар авыллары буйлап сәфәребез әле башланып кына килә дип әйтик, һәм без Самара өлкәсе белән Татарстан арасында менә бүген шундый матур күпер салганбыз икән. Татарстанның Балык бистәсе һәм Питрәш районнары арасында да саласы күперебез бар. Алдагы тапшыруларда хәтерләсәгез, без Питрәш районында урнашкан Атар Дубровка, татар казысы авылы тарихын барлаган идек һәм аңа тугандаш булган Балык бистәсе районы составына кергән Олы Солтан авылы барлыгында әйткән идек бит. Менә чиратта безне шул авылның да тарихы көтәчәк. Безнең белән калыгыз, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Бер күрүдә яратырсыз авылым карашларын, җыр белән хезмәтне бәйләп яши авылдашларым, шат тормышта, зур муллыкта яши авылым минем. Бар күгәрченнәрдәй гөрлә авылым күгәрченем, шат тормышта, зур муллыкта яши авылым минем. Бар күгәрченнәрдәй гөрлә авылым күгәрченем, авылым күгәрченем, авылым күгәрченем.